Bizning haydovchilarimizga zo'r rahmatimizni bildirgimiz keladi. Bitta uyushtiruvchilarga da rahmat. Быел безнең яйлауда бөтен Башкортстандан һәм күрше регионнардан Силәбе өлкәһеннән, Пермь өлкәһеннән һәм башка өлкәләрдән күп балалар йылды. Икән бала 4 рыл эсендә ял итте. Безнең яйлаудың һәм безнең бар профиль сменаның төп максаты булып башкорт телен өйрәнү, башка телләрне үстерү, төрле башкорт халык йолаларын өйрәнү, балалар уеннарын, башкорт халык уеннарын өйрәнү булды. Һәм бу үз адына буена без үзебезнең максатыбызга ирештек, бар биргән кушылган бурычларны үтәнек дип әйтә алам. Балаларга безнең үсеп килгән буынга минем теләгем шул: башкорт телебезне өйрәнәйек, онытмаек, башкорт халкыбызның йолаларын өйрәнәйек, тик башкортса һөйләшеп, башкортса йырдар тыңлап кына яшәйек. Мине көтә йондызлар, мине көтә дөнья, һәм эңерләгән юлдар, мине көтә йыһан, мине көтә йондызлар, мине көтә дөнья, һәм эңерләгән юлдар. Яйлау tamam, sen tamam. Ярай, барın al bakalım. Ilias'ın.